15 май халыкара гаилә көнен билгеләп үтәләр. Бүген гаиләләр нинди проблемалар белән очраша? Гаилә кыйммәтләре үзгәрдеме? Турыдан-туры эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Кагыйдәне инде барыгыз да белә, әгәр дә килешмисез икән алда яңгыраган фикер белән кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез зәңгәр һәм ак нейтралитет билгесе. Халыкара гаилә көне 1994 елдан бирле үткәрелә. Ул беренче чиратта гаиләгә һәм гаиләдә булган проблемаларга игътибар җәлеп итү юнәлеше буенча булдырылган иде. Миләүшә ханым, бүген без гаилә дигәндә нәрсәне күз алдында тотабыз? Бүген менә 94 елда бит инде ул проблемалы гаиләләрне күз алдында тотып, аларга ярдәм итү нигезеннән оешкан оешма. Бүгенге гаиләләрнең проблемалары бик күп. Bütün milletlerin de гаилә проблемалары зур. Мин инде bütün Россия татар гаиләсе фонды буларак татар гаиләсенең проблемаларына әйтәсем килә. Чынлап та проблемалар күп, аерылышучылар күп, тулы булмаган гаиләләр күп. Менә без үзебезнең таяну нуктасын югалттык, без үзебезнең кыблабызны югалттык. Ислам диненә таянып, милли гореф-гадәтләребезгә таянып яшәсәк, безнең гаиләләребез тулы булыр иде. Тулы аерылышу саны әзрәк булыр иде. Без менә гомергә ислам дине саклап калган, ислам дине безне яшәткән, без анарга таянып яшәсәк, безнең бер проблемабыз да булмас иде. Шуннан да шулай микән бу? Нурулла хәзрәткә сүз бирик әле менә сез ислам дине дигән урында, шуннан да гаиләләрнең проблемаларын хәл итүдә диннең роле нинди икән бүген? Шуннан да ул алдынгы рольләрне алып торамы? Әгәр дә динне чынлап тотып яшәсәләр, алдынгы рольне алып тора. Дин әгәр дә ул телдә генә, тормышта гына, киемдә генә булып калмаса, чөнки дин бит инде ул йөрәккә үтеп кереп, йөрәк аркылы безне эчтән үзгәртә торган әйбер. Һәм диндә төп максат Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын эзләү. Аллаһ Тәгалә риза була, әгәр дә син никахланып, шушы хатының ирең белән нинди булуга карамастан сабыр итеп яшәсәң һәм шул сәбәпле җәннәткә керсәң. Ләкин кызганычка каршы бүгенге көндә мөселманнар арасында да аерылулар күп. Шуның өчен дә без әйтә алабыз, яки дин монда күңелләренә кереп бетмәгән, яки инде бу кешеләр динне бик җиңел кабул итәләр. Алар йогынты да бар бит әле. Чит илләрдән кергән, моны турында да аерым сөйләшербез. Гүзәл ханым, бүген гаиләләрнең нәрсә борчый икән? Инде проблемалар бар, әгәр дә без 1, 2, 3 дип санап китсәк, шуннан да төп мәсьәләләр нидән гыйбарәт? Шундый гыйбарә бар бит әле. Һәр бәхетле гаилә бер-берсенә ошаган, ләкин һәрбер бәхетсез гаилә үзара бәхетсез дигән кебек, әлбәттә проблемалар да алар үзенчәлекле, һәр гаиләнекен. Һәр гаиләнең проблемасы үзенчәлекле, ләкин без инде гомумиләштереп алсак, бу беренче чиратта үзара мөнәсәбәтләр дип әйтер идем мин, шуңа кагылышлы проблемалар. Монда инде хатын-кыз белән ир-атның роле гаиләдә ничек бүленгән, менә шуңа карата проблемалар. Бу инде әгәр дә гаилә психологка мөрәҗәгать иткән очракта. Монда инде хыянәт, ир-ат ягыннан хыянәт буенча да килеп чыгарга мөмкин. Моның аслында нәрсә ята? Моның аслында тагын шул ир-атның роле бүгенге көндә минемчә ул әзрәк бозылган, ул үзгәргән. Менә бу ир-атның роле кимегән дип әйтер идем мин. Һәм шуның аркасында күп кенә проблемалар килеп чыга. Аннан соң әле психологка мөрәҗәгать итмәгән айсбергның астында бит әле күп проблемалар бар. Бу эчкечелек, бу көч куллану, физик, психологик көч куллану, төрле бәйлелекләр, монда уен, игромания булырга да мөмкин. Мәсәлән, финанс ягыннан да бәйлелектә тоту хатын-кызны, андый проблемалар да бар. Алар күбесе психологларга килеп җитмиләр. Әйе, шул бәлки шуңадыр да таркалуга кадәр китерәдер. Ир-ат проблемалар дип әйтләр, күбрәк ир-атлардан башланып, Идел әфәнде, сез килешәсезме бу фикер белән? Чыннан да шул гаиләләрдә туа торган авырлыкларда, менә бу кыенлыкларда ир-атның роле беренчел дип саныйсызмы сез? Нәкъ менә ир-аттан барысы да башланамы? Әллә ничегрәк икән бүген? Безнең татар халкында ир-ат һәрвакыт беренче урыннарда булган. Һәм мин үзем шул тарафларда тәрбия алган кеше, шуңа күрә ир-ат беренче урында дип саныйм. Но шул вакытта хатын-кызның роле бик зур. Татар халкында әйтем дә бар бит, халык хатыны ирен бар да иткән, юк да иткән, шулай бит. Менә шуңа күрә ике яктан да карарга кирәк бу проблемага. Хатын-кызлар ягыннан үзенең сәбәпләре
мында орын алган тоже. Мында күп әйе, әгәр дә без инде сөйли калсак, шуннан да бер тапшырык кысаларында гына барлык мәсьәләне проблема күтәреп булыр. Зөһрә, сез ничек уйлыйсыз, менә бүгенге җәмгыятьтә бигрәк тә актуаль тора әлеге гаилә мәсьәләсе? Кемдер гаилә кыйммәтләренә ничектер игътибарны киметте дигән фикер белән килешәсезме? Шуннан да кайбер хатын-кызлар бүген ничектер мөстәкыйльлекне сайлый, инде үзләре үк бала үстерергә мөмкин. Менә бу тулы булмаган гаиләләр саны артып китү бәлки шуның белән бәйледер. Менә сез менә бу күренешләргә үзегез ниндирәк мөнәсәбәттә торасыз? Менә миңа калса, минем күзәтүем буенча, хәзерге ир балалар бөтенесе түгел әлбәттә, теге тулайым түгел. Ир кешеләр, ир балалар, әти-әниләр ир баланы бик инфантиль иттереп үстерәләр. Миңа калса. Бу бигрәк тә менә ДРКБда инде күп еллар эшләп килеп, коридорларда күп йөреп, аны анда да күзәтәм. Ачыклап китсәгез инде, нәрсә күз алдына торасыз? Теге берәмтекләп әйтеп киткәндә, проблеманы күрә белмиләр. Проблеманы күрергә өйрәтмәгән кебек тоела. Проблеманы күрә белмиләр, решать итә алмыйлар, ничек булай? Хәл итмиләр. Хәл итә алмыйлар. Аңлый алмыйлар, ничек хәл итәргә, кая барырга, нишләргә. Менә бу минемчә индер инфантильлек. Бүгенге җәмгыятьтә гаилә кыйммәтләре гомумән нинди урында тора икән? Юзеф, сез ничек уйлыйсыз? Гаилә кыйммәтләре ул основной, ул төп урында тора, чөнки гаилә ул ничек, әгәр дә кешенең гаиләсендә тәртип булса, ул төп аның төп ышанычы булса, ул иркенләп үзенең эшендә башкара ала, үзенең эшен иркенләп эшли ала. Гаилә ул кешенең фундаменты, ничек кенә карасаң дагы. Безнең әйтүебезчә, ул гаилә ничек, ул әти, әни и балалар. Һәр кешенең үз функциясы бар, һәр кеше үз эшен белеп, һәрбер оешмадагы шикеллек бар җитәкче, ул инде ират булып кала, аннан шуны инде әни, алар бер-берсен аңлап, соннап, дөрес иттереп юл тотсалар, ул барсы да әйбәт булыр шикелле. Ләкин мөнәсәбәт үзгәрә бит. Миләүшә ханым, килешәсездер, чыннан да элегрәк барыбер гаиләгә шул караш башка төрле иде. Әйе, балачактан ничектер өйрәткәннәрдер, тулы гаилә булырга тиеш, әти, әни булырга тиеш, инде гаиләне киңрәк алсак шул әби, бабай булырга тиеш дип, бүген ни өчендер барыбер, менә әгәр дә шул статистик саннарга да без мөрәҗәгать итсәк, шул хатын-кызларның аерым барыбер инде сер түгел, шул балалар күбрәк хатын-кызлар белән кала, үзләре мөстәкыйль үстерергә тырышалар, кайберләре махсус рәвештә хәтта менә тулы булмаган гаиләне сөйләп. Менә сезнеңчә, бу очракта хәтта шул менә традицияләр нинди урын алып тора икән? Традицияларны, безнең татар халкының гөреф-гадәтләрен сакламау, ярату булмау, байлыкка табыну. Менә бай кешене эзләп кызлар кияүгә чыгалар, ярату юк. Ул бер нәрсә белән дә ныгытылмый, гаилә ныгытылмый. Байлык бүген бар, иртәгә юк, хисләр юк. Менә шул вакытта аннан соң чит илдән кергән начар гөреф-гадәтләр, чит илдә баласы 18 яшькә җитә дә чыгаралар да җибәрәләр дип сөйлиләр иде. Аны сөйлиләр иде горурланып, элге итеп, ул элге түгел, безнең борын-борынгыдан гөреф-гадәтләребез искиткеч булган. Алар традиция белән барганнар. Ул гөреф-гадәтләрдә әби бабайның урыны үзенеке, әти-әнинеке, иратныкы, хатын-кызныкы, балаларныкы. Менә безнең олыны олы иткән, кечене кече иткән диләр. Ул нәрсәдән олының сүзен тыңларга, менә русларда бер сүз бар, послушание дигән. Балаларда кешеләрне, олыларны тыңларга, кечене кече иткән, ул кечене кимсетү дигән сүз түгел, кечкенә кешене кече иткән, ул анарга ярдәм иткән, ул анарга үсәргә, ул анарга ныгырга. Безнең татар гаиләләрендә бер качанда картлар йорты булмаган, ятимнәр йорты булмаган, нәсел берсен-берсе саклаган, үзенең канын, үзенең баласын, үзенең туганының баласын, шәфкатьлелек, мәрхәмәтлелек булган. Менә шулар бөтенесе югалды. Менә шушыларны байлыкка табыну башланды. Байлык ул беркенлек. Бүген байлык бар, иртәгә юк. Шунарга күрә гаиләләр таркала, телевизордан да менә пропаганда, шундый матур тормыш, урамда очраталар да иләнешәләр, шундый матур игә алып кайталар. Ахыры нәрсә белән бетә. Чыннан да шулай микән бу? Чыннан да хәзер күбрәк акчага табыну барамы? Валла хәзер ничек уйлыйсыз? Монда шулай ук дини тәрбиянең бәлки роле җитеп бетмидер. Әгәр дә балаларга кече яшьтән аңлатып килү, чыннан
чынында гаилә кыйммәтләренә шул вәгазьләр вакытында булсын ул башка төрле юнәлешләр буенча, ама ни өчен күпләр нәкъ менә финанс ниндидер анда өстенлекне куеп, нәкъ менә гаиләләрдә аннары проблемалар күрәләр икән сезнеңчә? Без монда дин турында ничек зур итеп сөйләсәк тә, татар кешесенең гамәлендә дин бүген бик әз роль уйный. Чөнки кичкенә чактан ла илаха илляллах дигән сүзне дә бүген өйрәтмиләр. Менә никах укый 50% яшьләр ла илаха илляллах сүзен әйтә алмыйлар. Моны әйтә алмагачтан монда татар гаиләсендә дин турында әйтеп булмый инде. Шуңа күрә бүгенге көндә татар гаиләсе ул тулысынча көнбатыш моделе яки анда элек-электән инде без руслар дип йөргән рус модель белән гаилә кора. Дөресен генә әйтсәк әгәрдә. Ул бик сирәге генә инде гырыф-гадәт дип, татар халкы дип сөйләй, булай дип әйтергә мөмкин. Бүген бит 60ка җиткән хатын-кызлар, аларны без әби дибез инде, алар чыннан да әби, яулык бәйләмиләр. Инде дин турында сүз барырга мөмкин. Менә шуңа күрә дә диннең роле бүген бик әз. Әгәр дә инде дин чыннан да роле булса, тәэсир итсә, әлбәттә динне без беренче урынга куяр идек. Тулайым алганда бүген кеше яши ләззәт һәм рәхәтлек хисе белән. Монда эш байлыкта гына түгел, акча ул бер мисалы гына ләззәт һәм рәхәтлекнең. Болай кеше яши рәхәт алам дип дөньядан, ләззәт алам ди ул. Аңа бер нәрсә ошамаса, миңа рәхәт түгел ди. Мәсәлән, ир белән яши, хатын белән яши, рәхәт түгел ди, аерыла. Бала кымачаулый, рәхәт түгел ди. Акча җитми, рәхәт түгел ди. Машина юк, рәхәт түгел ди. Квартира юк, рәхәт түгел ди. Менә шушы рәхәтлеккә, ләззәтлеккә омтылганга күрә бүген кеше дөньяга табына дибез без. Әйткәнебезчә, төп максат булырга тиеш бит Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы, рухи үсеш, матди, физик үсеш кенә түгел. Димәк, җитди карамыйлармы бу очракта гаиләләргә? Бу очракта гаилә тормышына җитди генә түгел, гомумән дөрес карамыйлар. Монда гаиләнең нәрсә икәнен аңлау юк, җаваплылык хисе юк. Балалар алдында җаваплылык юк, җәмгыять алдында җаваплылык юк. Әти-әнидән оялу, курку юк, һәм иң мөһиме Аллаһы Тәгалә каршында курку юк. Киләчәктә үзгәрерме вазгыять гомумән? Юкмы? Бу хакта без рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында турыдан-туры эфирда таяну нуктасы тапшыруы, гаилә кыйммәтләре турында фикер алышабыз. Студияда 15 май халыкара гаилә көне. Шулайдан ләкин проблемаларга тукталасы килә. Чыннан да проблемалар җитәрлек, кирәк тә гаиләләрдә бүгенге замана белән бәйле дип әйтик инде. Татарстанда гына да 70 меңнән артык тулы булмаган гаилә исәпләнә. Үзәл ханым, тулы булмаган гаиләләр нинди мәсьәләләр, нинди каршылыклар, нинди проблемалар белән очраша бүген? Әгәр дә инде без моны гаилә кыйммәтләренә бәйләсәк, бу әлбәттә тулы булмаган гаиләләрдә нинди тенденция күзәтелә. Анда әниләр балаларны һәр яклап, менә опека дибез инде, һәр яклап карап торалар. Бала бу очракта менә инфантиль булып үсә, бигрәк тә ир-ат балага карый инде, һәм ир-ат булып үсеп җиткәч, ул үз өстенә җаваплылык алырга өйрәнмәгән ират була. Һәм шушы модельне ул үзенең гаиләсенә күчерә. Һәм бу очракта инде хатын-кыз чынлап та моның белән килешә алмый, ул үз өстенә алып, һәрбер эшне үз җиренә җиткереп яши башлый. Һәм бу каршылыклар китереп чыгар әлбәттә. Аннан соң мин менә килешәм шул фикер белән дә безнең гаиләдәге кыйммәтләр, гаиләдәге ират һәм хатын-кызның роле, баланың роле, гомумән гаилә системасындагы иерархияның бозылуы да менә шушы әйберләргә китереп чыгара. Без белергә тиеш, бала белән әти-әни алар икесе ике дәрәҗәдәге кешеләр. Әлбәттә, без инде беренче менә ират белән хатын-кызны бер дәрәҗәгә куябыз икән, без онытмаска тиеш. Ират барыбер ул лидер ролендә булырга тиеш гаиләдә. Менә шушыны истә тотып, менә гаиләдә яшәсәләр, әлбәттә проблемалар кимрәк булыр иде. Шул хакта Дилә әфәнде белән дә сөйләшкән идек, чыннан да иратның роле турында. Ләкин шул глобализация булсын, киңлекләрнең ачылуы, интернетның йогынтысы, шул инде Европа тәэсире дип әйтәбез. Төрле хәлләр була бүген. Төрле юнәлешләрне алалар. Кемдер инде үзе алдан ук сойлап ала моны, ничектер ирекле мөнәсәбәтләр дигән төшенчә дә килеп керде. Гомумән, менә бу очракта гаилә дигән күренеш ул икенче планга күчә башлады кебек. Бирәк тә яшьләр өчен. Менә сез ни өчен шулай дип уйлыйсыз? Һәм үзегезнең балаларыгызга гаилә кыйммәтләрен тәрбияләүдә катнашасызмы сез? Үземнең улларыма ул кыйммәтләрне бирергә тырышам, сүз дә юк. Миңа калса, менә бүгенгесе гаиләләрдә хатын белән ир арасында аралашу җитеп бетми. Алар күбрәк аралашырга тиеш. Любой проблема ул аралашып, киңәшеп, һәм дә бәхәсләшеп, бәлки
Шуннан соң гына ул үзенең йомгагын табырга мөмкин. Менә бу аралашу җитмәү аркасында хәзер бит күп кешеләр, яшь гаиләләр, яшьләр мессенджерлар аша аралашалар. Турыдан-туры күзгә карап аралашу ул бит бик җиңел дә түгел әле. Әгәр дә кара-каршы утырып, бер-берең белән аңлашып, аралашып, сөйләшсәң, күбрәк шундый вакыт табып сөйләшсәң, миңа да булса, менә бу проблемаларның күбесе чишелер дә иде бәлки. Һәм шул ук функцияләрне балалар белән дә башкарып чыгара кирәк. Балалар белән дә җитми, чыннан да, әгәр дә балалар белән шушы кыйммәтләрне сөйләшеп фикер алышмыйсың икән, алардан нәрсә көтәргә була дигән сорау туа. Бүген замана, вакыт һәм инде кайдыр ашыгып, заманны куып барып, нәкъ менә шушы төп мәсьәләләрне унутабыз. Чыннан да, әгәр дә без киләчәкне дә уйласак, монда соннарга игътибар итсәк, бигрәк тә кайбер соннар бигрәк куркыныч. Менә бу безнең илдә нәкъ менә тулы булмаган гаиләләр булсынмы, ул инде проблемалы гаиләләр булсынмы, нәрсә үзгәртә ала микән менә бу хәлне? Менә гомумән гаиләләрне саклап калу һәм дөрес тәрбия бирү нәрсәгә нигезләнгән сезнеңчә? Миңа калса, бер гаилә институтын булдырсак, мәсәлән, берәр ябык республикада, мәсәлән, Северная Корея кебек, менә шундыйрак ил кебек иттерсәк, безнең илдә дә шундый берәр модельне, шушы модельне яңартсак, киридән кайттырсак, балаларны өйрәтсәк, әти булырга, әни булырга, ничек проблемаларны хәл итәргә, мин һаман шул сүзне кабатлыйм инде, чөнки теге бик күп күзәткәч, шуны әйтәм инде. Бәлкем шулайдыр, мәктәптә дәресләр кертсәк, монда комплекс алып һәм системалар алып барырга кирәктер, ләкин кешеләрнең күбрәк үзләреннән дә тора бит әле монда. Монда бары тик ничектер дәүләттән ярдәм көтеп туру кирәк түгел, бигрәк гаилә мәсьәләсендә. Бәлки шул психологларга мөрәҗәгать итәргә кирәктер. Нияз әфәнде, менә сез ничек уйлыйсыз? Чыннан да киләчәктә хәл кискенләшеп үзгәрмәсме? Һәм менә бүген үк нәрсә турында уйларга кирәк? Бигрәк тә һәр кешегә үзенең гаиләсендә ир-ат буларак, гаилә башлыгы буларак менә нәрсәләргә басым ясарга кирәк икән сезнеңчә? Безнең эштә бик күп кеше белән аралашырга туры килә. Балалар безгә мөрәҗәгать итәләр. Әти-әниләре белән без менә бу тормыш үзгәрешен шуннан күзәтәбез. Менә без теге зур поток барганда инде без күзәтәбез. Бар элегрәк киләләр, бик әйткәнне бер ниттәге бик ответственный подходлы кешеләр, алар күбрәк элегрәк. Хәзер инде менә без күзәтәбез. Ул бигрәк тә яшь әти-әниләр арасында менә теге виртуаль тормыштан чыккан шыракларны хәзер еш күзәтәбез. Мәсәлән, шулай дежурство вакытында кичкенә балалар белән дә мөрәҗәгать итәргә туры килә инде яшь әти-әниләргә. Кайсы берсе баланың җылавы белән очрашып, уже паникага бирелеп, ул больницага мөрәҗәгать итә инде. Менә ул элек андый необоснованный дип әйтәбез инде, андый обращениелар алар ул практически юк иде. Виртуаль дөньядан чыгып дигәндә нәрсәне күз алдында тотасыз? Нәрсә турында әйтәсез? Тагын бер кат. Виртуаль дөньядан чыгып дип әйтәбез. Виртуаль дөньядан менә безнең кайсы бер чиракта без палатада яткан балаларны да күзәтәбез. Алар телефонда, гаджетта утырып, аларның анда матур тормыш үзләренә коралар инде. Уже кияүгә чыккач, өйләнгәч, алар чын тормыш белән чырашкач, чын авырлыклар белән чырашкач, алар ул авырлыклар виртуаль тормыштан икенче төрле икән дип, менә шул якны да безгә күзәтергә туры килә. Киләчәк буын өчен бигрәк куркыныч, хәзер уйларга, чыннан да әгәр дә хәзерге менә шушы виртуаль гаджетларда утыручы балалар ничек булыр икән дигән сорау туса, чыннан да монда миңа калса әле чәчләр үрә торырга мөмкин. Реклама вакытында Миләүшә ханым, ярату дигән төшенчәгә басым ясадыгыз. Ярату булганда чыннан да гаиләләрне саклап калып буламы? Һәм яратуда нинди мәгънә салдыгыз сез әле? Ярату иләнгәндә, кияүгә чыкканда, яратуың булмаса, иләнергә дә кияүгә чыгарга да кирәкмидер дип уйлыйм. Ярата белергә иренгәннән соң гына, ярату нәрсәне аңлата ул? Синең яныңдагы кеше бәхетле була дигән сүз. Бер кеше генә бәхетле була алмый. Гаиләдә, синең яныңда бәхетсез кеше бар икән, ул инде бәхетле гаилә булмый. Шуңарга күрә кешеләргә бәхет китерә алу, ярату
хисен тәрбияләргә кирәк. Ул менә безнең нәселләрне дә югалттылар хәзер. Мин менә Гөлгөрев гадәткә кайтасым килә. Бу таяну нуктасының аудиториясын кулланып. Менә туйлар уздырганда да ничә машина белән ЗАГСка барырга, нинди чәчәк алырга, туганнарыбызны, 3нче буын туганнар туйга киләлмичә кала бит инде дигән уй да юк кешедә. Менә нәсел артырга тиеш. Ике гаилә кушыла икән, киңәя нәсел. Аларның һәрберсенең психологларга да барырга кирәк булмас иде. Әгәр дә син нәселеңдәге туганнарың белән тату яшәсәң, туганнарыңның фикеренә колак салсаң, менә хәзрәт әйтеп китте, ояла, кешеләрдән җаваплылык югалуы, менә бөтенесе шул. Менә безнең традициялар нинди туй, кияүләр алганнар, кодалар төшергәннәр, бөтенесе туганнар дуслашканнар, берсен-берсе белгәннәр, берсенә-берсе ярдәм иткәннәр. Менә шушылар, булар югалды. Гаилә, егет белән кыз, ир белән хатын булып, икәү генә калалар. Аларга әти-әни үрнәк түгел, әби бабай үрнәк түгел, туганнарын алар яратмыйлар. Минем туганым да синең туганың. Мин буларны нәрсәгә сөйлимен? Бәхетле булыр өчен яныңдагы кешене бәхетле итәм диеп, кияүгә чыгарга, иләнергә кирәк. Шул вакытта кеше бәхетле була. Бәхетне читтән эзләргә кирәкми, бәхет үз яныңда. Нурулла хәзрәткә тагын бу урында сүз бирик әле. Шуннан да сез инде яшь гаиләләр, яңа гаилә коручылар белән һәрвакыт очрашып торасыз. Һәм сөйләшүләрдә сизеп була бит инде. Менә аларның инде максат белән мәсәлән гаилә курулары, гаиләләре нык булырмы, юкмы? Менә Ла илаһа илlallah турында әйттегез. Нинди максат күз алдында тоталар? Бүген чыннан да нәкъ менә әлеге гаилә институтына мөнәсәбәт, аның кыйммәтләрен бәяләү күренешенә мөнәсәбәт үзгәме? Мәсәлән, шул ук моннан 10 ел элек, 15-20 ел элек белән чагыштырсак. Юк, тулай алганда алар гел бер. Мәхәббәт ярату. Мәхәббәт ярату дибез. Ләкин кызганычка каршы мәхәббәт яратуның нәрсә икәнен бүген кеше аңлап бетерми. Чыннан да гаилә ул яратуга нигезләнгән, ләкин кемне яратуга? Алланы яратуга. Бер-береңне түгел. Алла аркылы бер-береңне яратырга кирәк. Чөнки әгәр син бер-береңне яратып иләнешәсең икән, алар яши 4-5 елдан, 10 елдан алар гашык булырга мөмкин кемгә? Гашык булырга мөмкин башка ир кешегә, башка хатын кызга. Ул да ярату бит. Димәк, моны айырып, тегендә яратып чыгарга кирәк бит инде. Шулай бит яратмаган кеше белән торырга ярамый. Шуңа күрә ярату булырга тиеш иң беренче Алланы. Инде яратуга килгән вакытта ярату булырга тиеш кырбан. Ярату ул кырбанны аңлата. Менә бер-береңне бәхет итә дигән сүз, ул димәк кемнедер бәхет итәргә тырышу дигән сүз, үзеңне кай вакытта онытып, кем өчендер син тырышасың, хезмәт итәсең. Менә бу кырбан дип атала. Яратуның нигезендә ята кырбан. Шулай ук яратып, әйтик, мәсәлән, акча яратып кияүгә чыккан кызына бит аны яратып чыккан дип әйтергә мөмкин. Яратып чыккан ул акча яратып, машина яратып, iPhone яратып чыккан, шулай бит инде. Моның да нигезендә мәхәббәт ята. Бу гаиләнең дә. Ләкин ул узакка барырмы, юкмы? Ләкин эш монда узакка да барырга мөмкин. Ир кешенең акчасы бетмәсә, бара да бара инде ул. Монда аның теге чиге юк. Әйтәм бит, шуңа күрә ярату булырга тиеш Алланы ярату. Ләкин монда истәп шундый бер сүз әйтәсе килә. Менә монда сүз булды. Гаиләләрне үзгәртер өчен, тәрбияләр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Дәүләт, тегесе, монсы комплекслы бер генә эш эшләргә кирәк. Хатын-кызны тәрбияләргә кирәк. Бөтен асылның, бөтен нигездә җәмгыятьнең тора хатын-кыз. Ир кеше түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бер бызык хатын 1000 бызык иргә тора ди. Ир кеше гранат булса, хатын-кыз атом бомбасы. Әгәр дә ул бузылса, катастрофа. Монда бөтен нәрсә бузылачак. Чөнки хатын-кыз тәрбияли, кыз баланы да, ир баланы да, шул ук ир кешегә мөнәсәбәтне тәрбияли, әтигә булган мөнәсәбәттә аның аркылы килә. Шуңа күрә иң беренче тәрбияләргә кирәк кыз баланы. Без монда башта иратлар төп роль дигән. Хәзер монда тапшыру ахырына хатын-кызларга күчә башлады. Сез килешәсезме, Зөһрә, шуннан да? Бу фикер белән. Килешәм, әлбәттә. Алай түгел. Ир баланда минемчә тәрбияләргә кирәк хатын-кызны да. Югыйсә кызны гына тәрбияләсәк, ир балалар инфантил булачаклар минемчә. Гафу итегез. Ир баланы гына тәрбияләсәк, кызларны искә алмасак, нәкъ шундый ситуация булачак. Хатын-кыз һаман теге әй булыр әле, килер әле дип кенә яшәячәк. Миңа калса, ике якында тәрбияләргә кирәк. Без турыдан туры эфирдә эшлибез. Тапшыру төгәлләнә, Зөһрә ханым. Нәтиҗә ясап әйтсәк, гаилә кыйммәтләрен билгеләүдә бүген нәрсә таян ноктасы булып тора икән? Әлбәттә, гаилә кыйммәтләрен билгеләгәндә без беренче чиратта менә гаиләдә ярату, хөрмәт булырга тиеш. Мин моның белән тулысынча килешәм. Һәм гаиләдә һәр кеше үзен сайлап түгел, менә
үзенең парын сайлап яшәргә тиеш. Бу инде менә мин үземнең рәхәтлегем, үземнең комфортымны сайламыйм, ә мин үземнең партнерымны сайлыйм. Менә әгәр дә шушынга без нигезләнеп яшәсәк, аннан соң балаларыбызга, гореф-гадәтләребезне, дин мәсьәләләрендә аларны тәрбияләсәк, миңа калса безнең чынлап та проблемаларыбыз әз булыр иде. Дөрестән дә шулай, гаиләләр тулы булып, тигезлектә яшәсәләр һәм бер-берсенә хөрмәттә яшәсәләр генә, без инде сау-сәламәт җәмгыятьтә яши алачакбыз дигән сүз. Һәр кайсыгызны да гаилә көне белән котлап, сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.